Эфирде яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда Роза Хабибуллина алга таба төп темалар турында. Күп балалы гаиләләргә җир участоклары эзлиләр, түрәләр җир проблемалары турында фикер алышты. Иске медицина полислары софтан чыга, яңаларын кайдан алырга? Бәлеш, эшпешмәк гүбәдия. Иншалла укучылары тагын нинди татар милли ризыкларын беләләр. 15-нче балалар иҗат йортында шушы темага узган бәйгедән Римма Әхмәтова. 2017 елда Чаллының җир һәм милек мөнәсәбәтләре идарәсе шәһәр бюджетына 1 миллиардтан артык акча керткән. Бу хакта бүген идарә җитәкчесе Ленар Гыйззәтуллин хәбәр итте. Киремнең төп өлеше аренда һәм җир өчен түләүләргә туры килә. Чаллыда арендага тапшырылган гомуми җирләр мәйданы 2,5 гектар, арендадан гына 768 миллион сум кергән. Бу 2016 ел белән чагыштырганда 85 миллион сумга күбрәк. Шәһәрдә әле дә максатсыз кулланыла торган җир участоклары бар. Хәзер башкарма комитет моның буенча эш алып бара. В целях эффективного использования муниципальной собственности около 240 тысяч квадратных метров муниципального имущества сдано в безвозмездное пользование. В том числе для решения социальных вопросов большая часть передана федеральным, республиканским, муниципальным учреждениям и социально ориентированным некоммерческим организациям, осуществляющим свою деятельность в сфере развития спорта, образования и культуры. Татарстанда күп балалы гаиләләргә җир бүлү программасы дәвам итә. Чаллыда 6000 гаилә чиратта тора. Аларның участоклар белән тәэмин итәр өчен 275 гектардан артык җир кирәк. Моның өчен Тукай районы һәм Түбән Суыксы авыл җирлеге территориясе карала. Резервы есть. Нужна, как говорят, активная наступательная работа для того, чтобы земельные участки представлялись бы многодетным семьям. И потом будет продолжение. Мы тоже договорились в части обустройства, элементарного, минимального хотя бы обустройства этих земельных участков. Җирләрне инвентаризацияләүдә дәвам итә. Моның барышында 223 территория ачыкланган. Алар тиешле документларсыз кулланылган. 82 миллион сумлык претензия җибәрелгән. Узган елда 53 гектар җир яңадан муниципаль милеккә кайтарылган. 2018 елда да бу эш дәвам итәчәк. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Иктисади куркынычсызлык һәм коррупцияга каршы көрәш бүлеге танылган эшмәкәр Алексей Мироновны кулга алдылар. Аңа карата җинаять эше кузгатылды. Ул мошенниклыкта гаепләнә. Тикшерүчеләр белдерүенчә, 2013 елда Миронов 46 000 квадрат метрлы җир участокларын саткач салым түләмәгән. Исегезгә төшерәм, 2 ай элек Еврогрупп оешмасы офисында эзләүләр барды. В результате действий Миронова был причинен ущерб государству на сумму не менее 127 миллионов рублей. Причастность к совершению преступления Миронов не признал и в настоящее время задержан на основании статьи 91 КПК Российской Федерации. А в ближайшее время следствие обратится в суд с ходатайством об правильном в отношении него, одно из предусмотренных законом мер пресечения. Казанда Россия һәм Татарстанның иң яхшы товарлары бәйгесенә йомгак ясадылар. Җиңүчеләр арасында Кама балалар медицина үзәге. Ул шикәр диабеты мәктәбе пациентларын укытуда катнашкан. Учреждение беренче дәрәҗәле дипломга лаек булды. Шикәр диабеты мәктәбе җитәкчесе балалар эндокринологы Роза Салимуллинага сыйфат отличнигы билгесе бирелде. Россиянең 100 яхшы товары инде 20 ел гамәлдә. Татарстан Россия субъектлары арасында лидерлар рәтендә. Тиздән иске медицина полислары софтан чыгачак. Яшел китап рәвешендәге полислар 2011 елның маена кадәр бирелгән иде. Менә 6 ел инде алар урынына яңа кәгазь полислар кулланыла. Тик әле кемнәрдер аны һаман алмыйча йөри. Искәртәбез, яшел полисларны тиз арада яңага алыштырырга кирәк. Моның өчен Акбарсмет иминiyet компаниясының якындагы пунктына мөрәҗәгать итегез. Алар 3 адрес буенча урнашкан: Геста гидротөзүчеләр 4-1, Муса Җәлил проспекты 78 һәм Яңа шәһәрдә 2-18 бизнес үзәге. Сейчас принято решение, и для того, чтобы не было сложностей и проблем медицинских учреждений, вот эти полисы все подлежат замене. С 2011 года идут бумажные полисы, полисы единого образца, полис обязательного медицинского страхования. Эшпешмак бәлеш кыстыбыны кем генә белми икән. Бүген 15нче балалар иҗаты йортында татар халык ашларына багышланган бәйге узды. Анда Комсомол районы мәктәпләреннән 12 команда катнашты. Ризыкны пешерә белүдән тыш, аның турында матур итеп татарча сөйләп тә бирергә кирәк. Бу ярышның төп шарты иде. Тәмле бәйге турында Римма Әхмәтова сюжетында. Мен әнием белән эшпешмаклар пешердем һәм шуның турында сөйләргә җыенам. Бу кош теле без үзебез әзерләдек, бик тәмле.
Тагын бәрәңге тәкесе шәкшәк кыстыбый тәпикмәк. Укучылар бәйгегә иң танылган милли ризыкларыбызны әзерләп килгәннәр. Пешерү өстенә ризыкның серләрен ачарга һәм кунакларга, бу очракта тамашачыларга тәкъдим итә дә белергә кирәк. Юкка гына бит бәйге татлы тел кунак кадәр дип аталмый. Biz инде күбрәк төрле телдә сөйләшүче балаларны чакырырга тырышабыз, әйе. Аларны да рус телендә сөйләшүче балаларны да татар теленә сөйләшергә, өйрәтергә максатыбыз. Әлеге бәйге 4 көн рәттән уза, чөнки катнашырга теләүче балалар күп. Иҗат йортының кечкенә залы бер көнне барысын да сыйдыра алмый. Минем кулымда тәкәм. Аның içinde бәрәңге, тоз, укроп бар. Кайсы ризыкны пешерергә куярга, ничек кунакларны каршылаганда, гомумән татар халык ашлары турында без бик кызык һәм бик бай бүген мәгълүмат алдык. Мин татарча сөйләшәм шәһәр программасы буенча күп төрле чаралар уза. Аларда теләгән һәркем, балалар да, өлкәннәр дә үзен сынап карый ала. Рим Әхмәтов, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Хәзер рекламалы мәгълүмат. Яз якынлашкан саен хроник авыруларга күбрәк игътибар бирергә кирәк. Статистика буенча Россиядә үлемгә китерүче төп сәбәпләр булып йөрәк һәм кан тамырлары авырулары тора. Чаллыда йөрәк эшчәнлеген бушлай кая тикшереп була безнең сюжетта. Экспокама күргәзмә үзәгендә янәдән здоровье нации исемле күргәзмә ачыла. Бирдә кардиовизорда тикшерү узып, йөрәк турында бушлай мәгълүмат алырга мөмкин. Арзан бәягә барлык организмны һәм кан тамырларын тикшертеп була. Мәскәүдән килгән окулистлар күзләрне тикшереп күзлек сайларга ярдәм итә. Сатуда массаж ясау җайланмалары, магнитлы браслетлар һәм күзләрне дәвалый торган аппарат та бар. На выставке представлен аппарат «Милон», который предназначен для лечения в домашних условиях глазных заболеваний, катаракта, глаукома. 17 программ идет только по зрению, близорукость, дальнозоркость. Күргәзмә 2 февральгә кадәр Экспокамада узачак. Үзәк Форт диалог янында Мәскәү проспекты 140Б адресы буенча урнашкан. Белгечләр иртәнге 10-нан кичке 6-га кадәр көн саен ялсыз һәм тәнәфессез эшли. Бүгенге менә шулар, яңалыклар белән кызыксыныгыз, сау булыгыз. Ярчаллы каршы ал, Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов эксклюзив шоу программалары белән 1, 2, 4 февральдә Сара Садыкова концертлар залында искиткеч булачак. По просьбам жителей с 25 по 29 января в молодежном центре «Шатлык» пройдут лекции народного целителя Хусаина Табиба. В рамках мероприятия состоится выставка-продажа наборов трав, фитосборов и продуктов пчеловодства из Башкирии. Начало в 13 часов. Вход свободный. Минеральная вода санатория Шифаласу и Жминводы – природный бальзам для реабилитации желудочно-кишечного тракта, эффективное очищение от токсинов и укрепление иммунитета. Будьте здоровы! В корпорации «Центры Селдом» кредит без первого взноса и переплат. Огромный телевизор Sony за 466 в месяц и доставка в подарок.